Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Тракторлар, ұрлықлар жетерлікме? Қозаннан келген білгішлер язғы қыр ішлеріне әзірлікні текшірді. 1 миллион 300 мың сумнан артық оқшасын юғалтқан, пенсионер мошенникларға алданған. Руль ортында телефон кулланучыларға штрафлар келе башлаган. Кагыйда бузучыларга 1,5 сум административ жаза. Түбән Каманың татар сәнгатенә нигез салучы гаилә. Бүген мәдәният хезмәткәрләре көне. Спектакльләр карарга чакыралар. Түбән Камада театр атналыгы башлана. Түбән Кама районында язгы чәчүгә апрель ахырында чыгарга планлаштыралар. Киләсе атнада игенчеләр көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне тукландыруга кирешәчәкләр. Җаваплы эшкә тракторлар, орлыклар җитәрлекме, механизаторлар хезмәт хакыннан канәгатьме? Бүген Казаннан килгән белгечләр язгы кыр эшләренә әзерлекне тикшерделәр. Заманча трактордан алып, туфрак эшкәртү машинасына кадәр чәчү техникасы старт сызыгында. Бүген махсус комиссия язгы кыр эшләренә әзерлек барышы белән танышты. Агрегатлар торышы, механизаторлар саны, ашламалар белән тәэмин ителеш мәсьәләләре белән кызыксындылар. Удобрение семена белән 100% бүген көндә тәэмин ителгән, кайтарып куелган. Яулык материалы белән дә проблемалар юк. Иң беренче без уҗым культураларын менә туң җир әзгенә туң вакытта тукландыру белән башлап җибәрәбез, Алла бирсә биргәнбез. Союз агро җәмгыятенең сөрүлек җирләре 6300 гектар мәйданны тәшкил итә. Быел техниканы ремонтлауга 26 миллион сумга якын акча тотылган. Чәчүгә 15 трактор, 5 КАМАЗ һәм 1 техник ярдәм машинасы җәлеп ителәчәк. Белгечләр елдагыча 2 сменада эшләячәк. Бүген көндә безнең барлык техникаларда язгы кыр эшләренә 100% белән әзер. 2 смена эшләргә опытный механизаторлар белән комплектована. Алла бирсә, без язгы кыр эшләрен 10 көн эчендә башкарып чыгарга бөтен мөмкинлекләр бар. Барлык агротехник таләпләрне үтәп эшләп чыгарыбыз дип ышанып калабыз. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре чәчү техникасы әзерлеген югары бәяләде һәм кыр хезмәтчәннәренә уңышлар теләде. Аграрийлар чәчү эшләренә апрель ахырында кирешәчәк дип көтелә. Түбән Камада 66 яшьлек пенсионер мошенникларга 1 миллион 300 мың сумнан артык акчасын күчергән. Тикшерүчеләр фаразлары буенча декабрь аенда иратка мессенджерлар аша шалтыратулар яшайган. Билгесез затлар үзләрен полиция һәм финанс мониторингы хезмәткәрләре итеп таныштырганнар. Янәсе мошенниклар пенсионерның җыелган акчасын үзләштерергә тырышалар. Барлык күрсәтмәләрне үтәп, Түбән Камалы акчаларын таныш булмаган карталарга күчергән. Шулай ук сумманың бер өлешен чит илгә җибәргән. Операция берничә көнгә сузылган. Югалтуларның гомуми суммасы 1 миллион 300 мың сумнан артык. Зур күләмдә мошенниклык очрагы буенча җинаять эше кузгатылган. Татарстанда руль артында телефон тотып баручыларга штрафлар килә башлаган. Акыллы камералар реаль вакыт режимында сүрәтләрне анализлый һәм хәрәкәт вакытында гаджет кулланучыларны теркәп бара. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматлары буенча системаның яңа режимда эшләвенең 1нче аенда 800дән артык хукук бозу очрагы теркәлгән. Кагыйдә бозучыларга 1,5 сум күләмендә административ штраф каралган. Игътибарны мобиль җайланма экранына юнәлтү җитди юл транспорт хәрәкәтләренә һәм фаҗигале хәлләргә китерергә мөмкин дип искәртә Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Исегезгә төшерәм, руль артында кәрәзле телефоннарның кул ярдәменнән башка махсус җайланмалар булганда гына кулланырга рөхсәт ителә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077.
Бүген мәдәният хезмәткәрләре көне. Гомерләрен халкыбызның сәнгатен саклауга, үстерүгә багышлаган шәхесләр Түбән Камада аз түгел. Гаилә династияләре дә бар. Гайны Мөхәммәтовлар нәселләре белән сәхнәдә. Сандугачлар оясы Татарстанда халык гаилә ансамбль исемен йөртүче бердән-бер төркем. Үрнәк гаиләләр, Татарстанның 100 иҗади гаиләсе, Татарстан горурлыгы. Алар катнашып җиңү яулаган фестиваль конкурсларының исәп-хисабы юк. Шәһәргә нигез салучы һәм милли кыйммәтләрне саклаучы Түбән Камалар белән безнең иҗат төркеме очрашты. Әти-әниләре, балалары, оныклары Гайны Мөхәммәтовларның Сандугачлар оясы ансамблен Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә дә беләләр. Гаилә башлыгы Баянда, әниләре Рәзина апа Кубызда, уллары Ире, киленнәре Илмира Курайда, оныклар да катнаша. Хәзер ансамбльдә 8 кеше. Әйтеп китәсе килә, безнең гаиләбез 2010 елда халык исеменә лаек булды. Ансамбльга Флюр апа белән Рәзина апа нигез салалар. 70-нче еллар башында алар дуэт булып чыгыш ясый башлыйлар. Барлап яздырылган «Әйдә, кайда» дигән җырлары радионың алтын фондында саклана. Соңрак Ирек белән Иркә дә иҗат юлын сайлыйлар. Балалар, оныклар төрле шәһәрләрдә яшәсәләр дә бәйрәмнәрдә төп йортка кайтырга тырышалар. Гаилә сабантуе, иҗади концертлар оештыру матур гадәткә кергән. Гайны Мөхәммәтов җитәкчелегендә 4 иҗат коллективы халык исемен алды. Яшьлек, Ләззәт ансамбльләре, Сандугачлар оясы гаилә коллективы һәм Талир Тәңкә ветераннар фольклор ансамбле. Тормыш иптәше дә шәһәрнең үзешчән сәнгать системасына нигез салучыларның берсе. Түбән Каманың беренче төзүчесе исемен горур йөртә. Сәнгать сөючеләр өчен сөенечле яңалык 27 марттан 3 апрельгә кадәр театр атналыгы дигән зур проект башлана. Түбән Камалар һәм шәһәр кунаклары Мәскәү, Воронеж, Екатеринбург, Тверь, Казан, Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләренең әйдә баручы театрларының иң яхшы 12 спектаклен карый алачаклар. Сәнгать бәйрәме шәһәрнең 3 мәйданчыгында, халык иҗаты йортында яшь тамашачы һәм Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театрларында узачак. Тамашачыларны үзенчәлекле бүләктә көтә. Йолдызлы ачылыш бәйрәм программасы турында тулырак халык иҗаты йорты директоры сөйләр Илнур Сәгыйтов көн темасы тапшыру кунагы. Түбән Камада янәдән 4нче фестиваль узачак. Барыгызны да көтеп калабыз, спектакльләргә, театрларга рәхим итегез, үзегезнең кичләрегезне матур итеп үткәрегез. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.